Сөзсіз генә китә безнең яннан. Җанга бик якын булганнар. Мөһим түгел кем ул, ләкин якын, сөйгән ярың, дуслар, туганнар. Урын табалмыйсың ачы яшьтән, күңелеңдә төер утыра. Әйтелмәгән сүзләр буран булып, жан әрнетеп дулый, котыра. Китәләр шул, йөрәкләрдә дөрләп, янган уттан күмер калдырып. Беләсең бит, кире кайтмаслыгын. Тик көтәсең, күзең талдырып. Я Ходаем, әйтче, никсың авыр, сабырлыклар сорыйм каршыңда. Буш кул белән китеп барсалар да, алып киткән кебек барсын да.